60'a yakın kız hem yigitler bugün Zırhkumar Avulu жерine jıyılıp bizlerinin proyektlerini takdim ettiler. Mümkinlikler vaqtida deb isimlengan yoshlar turi 10 avgustdan boshlab Tatariston Respublikasi bo'yicha avul kishi deb isimlengan choralar o'tkazadi. Bugun ular Yonil ham Zırhkumar avullari yerligida bo'ldilar. Chorada 14 yoshdan olib 35 ga qadar bo'lgan yoshlar qatnashdi. Bizga iki җирлекне сайларга кушкач, biz инде уңайлы да Инзур җирлектә дигән шушы Йонил белән Зыркумара җирлеген сайларга булдык. Әлеге акция яшь белгечләр өчен бик актуаль. Төп максат биремнәрне чишү дәвамында авылдагы мөмкинлекләрне ачыклау, дәүләт ярдәме чаралары турында мәгълүмат бирү һәм авылда үсеш мөмкинлекләрен күрсәтү. В рамках данного молодежного тура мы объезжаем 100 сельских поселений Республики Татарстан. У нас буквально завтра уже остается 2 сельских поселения, буквально финишная прямая, и сегодня мы работаем здесь. Результатов на самом деле очень много, потому что игра именно дает понять ребятам, что оказывается мы можем развиваться на селе, у нас для этого есть очень много возможностей. 5-10 елдан соң авылның киләчәге дигән темага командалар фикер алышты. Яшьләр тарафыннан кызыклы проектлар һәм идеялар тәкъдим ителде. Талантлы яшьләр бар. Шул талантлы яшьләрне ничек развивать кирәк? Человеческий ресурс дип атыйбыз инде. Нинди отрасларны развивать кирәк? Тимердән әйберләр ясаумы, итекме или башка отраслармы? Яшьләр менә җыю безне берләштерә. Алга таба да без бер команда булып, бергә тормышта, спортта, культурада исеме нинди генә эш булса да без шушылар белән авыл җирлегендә эшлибез. Без гел алар белән элемтәдә тыгыз торабыз. Яшьләрнең актуаль мәсьәләләре һәм аларны хәл итү механизмнары буенча ачык фикер алышу өчен район җитәкчеләре белән уникаль мәйданчык та булды. Аслана Хамаҗанова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.